жиләткіш. Солға кетеміз. Газға бас. Оңғайды. Анда дивар. Тоқта. Сен нек тоқтамадың? Қорықты ол. Қорықмадым да. Ялғыз көзімне генә йомдым. Ярар, узышчы. Шеткәрәк кит. Хәзер мин сезгә асталар ойынын күрсәтәм. Ой, компьютерға не булды? Ул соңгы вакытларда үзеннән-үзе сүнә башлады. Эй, бер ни дә түгел. Хәзер яңадан кабызам. Ошамый әле бу миңа. Әйдәле Нолик, эшенә кирип карыйк. Машиналар да кай вакыт кешеләр сыман авырыйлар. Аларның температурасы күтәрелергә мөмкин, хәтта җиткерә, төшкерә дә башлыйлар. Берәр машина яки җайланма катрак авырып китсә, аны бөтенләй төзәтеп булмый. Бәлки, җиһазларны хәтәр авыруларга кадәр китереп җиткермәскәдер. Һәр кемгә дә мәгълүм, сәламәтлекләре турында кайгырткан кешеләр сирәк авырый, озакрак яши. Техникада шулай ук. Аның турында кайгыртып торсаң, ул сирәгрәк ватылып, озакрак хезмәт итә. Машина һәм җайланмаларны вакыт-вакыт тикшереп, чистартып, майлап торырга кирәк. Бу профилактика дип атала. Кешеләр дә, фиксиләр дә беренче чиратта нәкъ менә шул турыда кайгыртырга тиеш. Нәрсәне әйтәсең? Ишетәсеңме? Монда кемдер бар. Мөгаен, фикси ашаучы уянгандыр. Нинди фикси ашаучы тагын? Син белмисеңмени? Кайбер җайланмаларда котышкыч албастылар яши. Алар фиксиләргә һөҗүм итәләр, аннары ашыйлар. Кечкенә фиксиләр. Аларга аеруча ашый. Син миңа бу турыда нигәлегрәк сөйләмәдең? Сине куркытасым килмәгән иде. Ярый, куркак. Киттек алга таба. Гади җилләткеч кенә түгел шул. Бу җилләткеч ашыгыч ярдәмгә мохтаҗ. Компьютерда бик күп әһәмиятле кечкенә детальләр бар. Беренче карашка җилләткеч ул пропеллерлы мотор гына шикелле. Ләкин хикмәт шунда, барлык кечкенә детальләр дә эш вакытында бик каты кыза. Нәкъ менә шунда җилләткеч ярдәмгә килә дә инде. Ул һава агымы белән компьютерның эшен суыта. Әгәр җилләткеч пычранып начар эшли башласа, компьютер чамадан тыш кызып, сүнәргә дә мөмкин. Хәтта бөтенләй ватылуы да ихтимал. Бер генә минутка компьютерыңны сүндер әле. Нәрсәгә? Аннары аңлатырмын. Хәзер җилләткечне майларга кирәк. Миңа ярыймы? Әйдә. Әзер! Күрәм. Дим-Димыч, кабыз! Тыгыш! Шул чак фикси ашаучының хәтәр улавы ишетелде. Ләкин мин курыкмадым. Һөҗүмгә ташландым. Симка? Ул каядыр качты. Кыз кеше бит. Алар бар да куркаклар. Шуңа күрә ул босты белән үземә генә сугышырга туры килде. Ай! Ой, син кызлар
Кошларның ничек курыкканын күрсәтәсең мәллә? Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксирән әйдә